Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген сезнең белән татар теле дәресләре башлыйбыз. Бу дәресләрдә без сезнең белән татар теленең үзенчәлекләре турында сөйләшербез. Татар теленең диалектлары хакында сүз алып барырбыз. Төрле классификацияләрдә татар теленең урынына тукталырбыз. Һәм гомумән сез бу дәресләрдә үзегезнең татар теле буенча булган белемнәрегезне арттырырсыз, үзегезгә кызыклы мәгълүматлар алырсыз. Мәгълүм булганча, дөньяда 7000-нән артык тел бар. Шушы 7000 тел арасында безнең туган телебез, татар теле дә бик мөһим урын алып тора. Татар теле Татарстан Республикасында рус теле белән бергә дәүләт теле статусында. Бу бик мөһим, чөнки дәүләт теле статусында булган телләр дәүләт тарафыннан саклана, яклана, үстерелә. Татар телен әгәр дә без игътибар белән карасак, төрле классификацияларда төрле галимнәр, төрле төркемнәргә кертеп өйрәнгәннәр. Шуңа күрә без бу дәресләребездә сезнең белән әлеге классификацияларга да тукталырбыз. Тел белемендә төрки телләрне төркемләп караган күп төрле классификациялар бар. Шуларның төп классификациялардан biz Богородицкий классификациясын, Ратлов классификациясын, Баскаков классификациясын, Самойлович классификациясын әйтеп үтә алабыз. Һәм бу классификациялар телләрне бүлгәндә үзләренә төп принцип итеп, төрле үзенчәлекләрне алганнар. Мәсәлән, Баскаков үзенең классификациясендә телләрне кардәшлеге ягыннан төркемләгән. Һәм бу классификациядә татар теле Кыпчак-Болгар төркеменә кергән. Ни өчен Кыпчак-Болгар? Ни өчен Кыпчак? Сезнең ишеткәнегез бардыр, татар теле Кыпчак төркеменә керә дигәнне. Әйе, шулай, һәм татар теле бер рәттән бу төркемдә тагын башкорт теле дә бар, казах теле бар, ныгай теле бар. Төрки телләренең Кыпчак көнбатыш хун тармагына карый торган татар теле берничә диалекттан тора. Без алга таба бу мәсьәләләргә тукталырбыз. Һәм әйткәнемчә, Кыпчак төркемендә татар теленә бик якын булган. Татарлар бу телдә сөйләшкәндә бик яхшы аңлаган тел төркемнәре дә кергән. 9-14 йөзләрдә Дәште Кыпчак җирләрендә таралыш алган була Кыпчак теле. Бу телдә сөйләшүче халыкларны Кыпчаклар дип атаганнар, һәм бу Кыпчаклар төрле чыганакларда төрлечә күрсәтелә. Әйткәнебезчә, мөселман чыганакларында аларны Кыпчаклар дип әйтәләр, Көнбатыш Европада куманнар дип атаганнар, рус чыганакларында шулай ук укыганыгыз бардыр, бу халыкны половецлар дип атаганнар. Менә шушы төрле атамаларга ия булган этнос Кыпчаклар татар теле оешуда төп рольне үтәгән булып торалар. Кыпчаклар теле турында беренче мәгълүматларны Мәхмүд Кашгариның Диван-ы Лөгать Түрк хезмәтендә күрергә мөмкин. Бу хезмәт 11-нче гасырда барлыкка килә. Фамилиясыннан күренгәнчә Кашгари Кашгар шәһәрендә туган, бүгенге көндә бу шәһәр Кытайның Синҗан Уйгур автоном районында урнашкан. Әмма ләкин хезмәт гарәп телендә язылган, чөнки гарәп теле аша Мәхмүд Кашгари үзенең хезмәтен киңрәк даирәгә танытырга теләгән. Шулай ук Кыпчак телен саклап калган язма истәлекләрнең иң борынгысы тәрҗемәи төрки вә араби дип атала. Бу хезмәт хәтта немец теленә дә тәрҗемә ителә, һәм монда Кыпчаклар турында тулы мәгълүмат бирелә. Тагын бер үрнәкне әйтеп үтәргә кирәк Кыпчак теле турында. Ул әлбәттә Кодекс Куманикус, Кыпчакларның кодексы. Бу истәлекләрдә төрле текстлар урын алган, алар нигездә хукук терминнарын саклап калганнар, төрле көнкүреш тормышын чагылдырган текстлар була. Һәм инде әгәр дә без Кыпчак теленең үзенчәлекләрен әйтеп үтәргә теләсәк, монда тар сузык авазлар булу күзәтелә. Аффиксларда иренләшмәгән кушымчалар күзгә ташлана. Сузыкларда аз гына ирен гармониясе барлыгы әйтелә. Бу Кыпчак телендә озын сузыклар булмау искәртелә һәм ике сузык арасында, ягъни интервокаль позицияда саңгырау тартыкларының яңгыраулашуы турында да искә алына. Тагын алга таба барсак, классификациялардан, мәсәлән, Самойловичның классификациясе бар. Бу классификация төрки телләрне фонетик үзенчәлекләргә карап бүлә. Ягъни авазлар
тәңгәллегенә карап төркемле. Һәм бу очракта Самойлович татар телен тау төркеменә кертә. Тагын бер әйтеп килгән классификация ул Богородицкий классификациясе. Ни өчен мин бу классификациягә тукталырга телим? Чөнки Богородицкий Василий Алексей улы турыдан-туры Казан университеты белән бәйле галим. Ул филология фәннәре докторы, профессор, танылган лингвист Бадуэн де Куртененең укучысы, Казанда Казан лингвистика мәктәбен оештыручыларның берсе, һәм иң әһәмиятлесе Бадуэн де Куртене рус теле белгече булуына карамастан татар телен бик яхшы өйрәнә. Ул татар теленә багышлап хезмәтләр яза һәм Россиядә беренче буларак Казанда, Казан университетында эксперименталь фонетика лабораториясе ача. Һәм шушы эксперименталь фонетика лабораториясында авазларны өйрәнгәндә үзенә материал итеп, шимал итеп татар авазларын ала. Һәм беренче булып 1906 елда ачылган эксперименталь фонетика лабораториясында татар авазлары өйрәнелә. Менә шуңа күрә дә Богородицкий исеме безгә бик мөһим, һәм ул үзенең шушы төрки телләр классификациясендә татар телен Идел Урал төркеменә кертеп карый. Бәлки сездә шундый сорау тугандыр. Менә классификациялар ясалган, төрки телләрне бүлгәннәр, әмма ләкин классификация авторлары арасында Баскаков, Ратлов, Самойлович, Богородицкий кебек рус галимнәре, һәм әле Европа, Венгр галимнәре бар. Татарлар төрки телләрне классификациялап карамадылар микән дигән сорау тугандыр. Татарлар арасында да төрки телләрне төрле яктан бүлеп классификациялап караган галимнәр бар. Шуларның берсе мәсәлән Габделхай Әхәтов, ул төрки телләрне классификациягә бүлеп карый. Һәм тагын бер галим, минем аерым тукталасым килә бу исемгә, ул Рәшит Рәхмәти Арат. Шулай ук исемен ишеткәч уйланып калгансыздыр, татарга хас фамилия түгел бит, Арат. Рәшит Рәхмәти Арат Төркиядә танылган галим, доктор, профессор. Ул Истанбул университетында Төркият институтын оештырган һәм озак еллар аның мөдире булып эшләгән кеше. Ни өчен бу шәхес безгә кадерле? Ни өчен бу шәхескә аерым тукталасыбыз килә? Чөнки Рәшит Рәхмәтуллин үзенең исем фамилиясе, ул тумышы белән бүгенге Әтнә районы Иске Әҗем авылыннан. Мулла гаиләсендә туа, шунда башлангыч мәктәпне тәмамлый. Шуннан соң инде авыл мәктәбен бетергәннән соң Казахстан якларына чыгып китә, Кызылъяр шәһәрендә яши, анда Җәдид мәктәбендә укый, рус гимназиясендә рус теле өйрәнә, Сәүдә мәктәбен бетерә һәм лицейда белем ала. Шул вакытта Рәшит Рәхмәти Арат хәрби өйрәнү курсларына да йөри һәм сугышка җибәрелә. Колчак армиясе составында була, армия җиңелгәч, 1919 елның ахырында Рәшит Рәхмәтуллин яраланган хәлдә Кытайның Манчжурия якларына Хәрбин шәһәренә китә. Ул Хәрбиндә татар диаспорасы вәкилләре белән таныша, ләкин аның Европага барып белем аласы килә. Һәм төрле юллар белән, төрле танышлыклар аркасында Рәшит Рәхмәти Берлинга бара, аның доктор, врач буласы килә. Ләкин медицина факультетына керми, ул киресенчә тел әдәбият факультетына языла. Димәк, Берлин университетында танылган алман тюркологларынан белем ала, шунда докторлык яклый. Һәм бер вакыт Төркиядә инде җөмһүрият оешкач, Төркия Истанбул университетына тюркология үзәге оештырырга дигән әмер булгач, шундагы галим Фуат Күпрелезаде үзенең Алманиядә коллегаларына мөрәҗәгать итә. Миңа яшь доктор кирәк ди. Һәм Алмания галимнәре Рәшит Рәхмәти Аратны Германиядан Төркиягә лектор булып күчәргә тәкъдим итәләр. Һәм ул әйткәнебезчә Төркиягә килә һәм үзенең гомеренең ахырына кадәр 1964 елга кадәр Төркиядә яши, танылган галим булып җитешә һәм үзенә Арат дигән фамилия ала. Чөнки сез укып беләсездер, 1934 елда Төркиядә
фамилия реформасы була, төркләрнең алдарак фамилиялары булмый, әмма ләкин фамилия реформасы булгач, анда фамилия урынына фамилия өчен төрле чыганакларга игътибар итәләр. Кемдер үзенең нәсел фамилиясын, ерак бабасының исемен ала, кемдер үзләренең шушы гаиләләренә хас булган һөнәр атамасын ала, кемнәрдер үзләре уйлап табалар, ясалма фамилия ясыйлар. Һәм Рәшит Рәхмәти Аратта Рәхметуллин фамилиясының алфавитта соңрак булуында күздә тотып, А хәрефенә башланган фамилия ала. Һәм менә шушы безнең якташыбыз, танылган профессор Рәшит Рәхмәти Аратта үзенең телләрнең, төрки телләрнең классификациясын эшләп карый. Һәм бу эшкә ул бик глобаль килә дип әйтик, төрки телләрне ике генә төркемгә бүлә. Беренче төркемгә ул чуаш телен кертә, икенче төркемгә башка төрки телләр ди. Ләкин башка төрки телләр дигәндә дә ул фонетик якка игътибар итеп, төрки телләрне үз эчендә төрле төркемчәләргә бүлеп чыга, һәм татар телен ул көнбатыш төркемгә кертә. Менә шундый төп классификацияләрдә сез күрәсез, татар теле үзенең лаеклы урынын алып тора. Моннан кала тагын телләрне төзелеше буенча да бүлеп карыйлар. Әгәр дә без үзебез аралаша торган, мәсәлән, татар теленә, рус теленә игътибар итсәк, рус телен без флектив тел дип әйтәбез. Әгәр дә сез грамматика укыган булсагыз, рус теле грамматикасын өйрәнгән булсагыз, сез бу турыда беләсез. Татар телен без агглютинатив тел дип әйтәбез. Нәрсә белән аерыла? Мәсәлән, рус телендә бер кушымча берничә мәгънә белдергән мөмкин. Гади генә мисал китерик. Мәсәлән, домов дип әйтәбез, име? Домов дигәндә оф дигән кушымчаның нинди мәгънәләрен без күрсәтә алабыз. Димәк, бу күплек санын белдерә, бу мужской род икәнен белдерә, һәм бу килеш күрсәткече булып тора. Татар телендә бу мәгънәләрне күрсәтер өчен һәрберсе өчен аерым кушымча кулланырга кирәк. Димәк, татар телендә иң беренче, иң мөһиме тамыр үзгәрми. Һәр вакыт без тамырны ачык күрәбез. Мәсәлән, сүз. Аңа кушымча кушсак, сүзлек, лек кушымчасы ул сүз ясый торган кушымча, һәм монда яңа берәмлек барлыкка килә. Шуңа тагын кушымча кушабыз, сүзлекләр. Монда инде предмет күбәя, күплекне грамматик күплек белдерелә. Сүзлекләргә килеш кушымчасы кушыла. Ягъни күрәбез, һәр кушымча бер артлы ялгана, аларның тәртипләре үзгәрми, һәр вакыт бу тәртип саклана, һәм һәр кушымча бер генә мәгънә белдерә. Һәм фигыльләрдә дә шулай, тамыр, юклык, мәсәлән, заман, күплек, һәм анда сорау кисәкчәсе булырга мөмкин. Телнең шушы табигате агглютинативлык яисә ялган малылык дип атала. Димәк, кушымчалар татар телендә бер артлы кушылып баралар. Һәм бу тел өйрәнүчеләр өчен бик уңай дип карала. Мәсәлән, чит илдән килеп татар теле өйрәнүчеләр менә шушы тәртипне күреп алып, шушы тәртипне үзләштергәннән соң татар теле өйрәнүне бик кулай икән дип уйлыйлар, һәм бу раслана да. Хәзер икенче мәсьәләгә күчик. Бүгенге көндә татар теле. Әгәр дә без игътибар итсәк, татарлар Россиянең һәр бер төбәгендә яши. Әлбәттә, төп безнең зур кешебез ул Татарстанда, 2 миллионнан артык татар Татарстанда, 7 миллион дип әйтәбез татарның гомуми санын, ләкин кайбер рәсми булмаган күрсәткечләрдә 8-9 миллион дигәндә саннар бар, әмма ләкин рәсми 7 миллион. Шушы 7 миллионның 2 миллионы Татарстанда, калган 3 миллионы Россиянең өлкәләрендә. Татарлар күпләп яши торган өлкәләр бар, мәсәлән, Башкортстан, Ульян өлкәсе, Түбән Новгород өлкәсе, Пермь крае. Бу төбәкләрдә татарлар күпләп яши, алар анда җирле халык, күчеп утырган халыклар түгел, һәм шулай ук татарлар чит илләрдә дә гомер итәләр. Иң күп татарлар бүгенге көндә Үзбәкстанда яшиләр, анда 35 меңнән артык татар бар. Казакъстанда татарлар күп, Азәрбайҗанда татарлар күп. Һәм инде әлбәттә ерак чит илләрдә. Ерак чит илләрдә татарлар төрле вакытларда барып чыкканнар. Һәм бу илләрдәге диаспораларда да татарларның саны төрлечә. Һәм аларның телләре дә, яшәешләре дә төрлечә. Мәсәлән, барыбызга да мәгълүм Финляндиядагы татарлар, име? Финляндиядә татар диаспорасы зур түгел. 1000гә якын татар яши бүгенге көндә. Әмма ләкин Финляндиядә татар диаспорасы Төркиядәге татар диаспорасыннан тел ягыннан аерылып тора.
Ни өчен? Беренчедән, монда әлбәттә игътибар итәргә кирәк, бу илләргә татарларның Россиянең кайсы өлкәләренә китүенә игътибар итәргә кирәк. Мәсәлән, Финляндиядә татарлар нигездә Түбән Новгород өлкәсеннән киткәннәр. Анда татарның мишәр диалекты вәкилләре яши, һәм шуңа күрә анда тел үзенчәлекләре дә мишәр диалекты үзенчәлекләрен саклый. Төркиядә татарлар, алар нигездә, мәсәлән, Иске шәһәр янында, Усмания авылында, алар урта диалект вәкилләре, чөнки күбесе Оренбург өлкәсеннән киткән. Һәм инде әгәр дә без Коnya тирәсендәге татарларны искә алсак, анда Сибир татарлары телләренең үзенчәлекләре саклана, чөнки анда татар авыллары Омский өлкәсеннән киткәннәр. Бу турыда хәзер күп языла, матур әдәбият әсәрләре дә бар, фәнни популяр әдәбият әсәрләре дә бар. Кызыксынсагыз, сез үзегез дә алып укый аласыз. Татар теле дигәндә без тагын әдәби тел һәм диалект дигән үзенчәлекләргә дә тукталып китәргә тиеш булабыз. Нәрсә ул әдәби тел? Әдәби тел ул язма һәм сөйләмә формага ия булган, кагыйдәләргә буйсынган, нормалаштырылган, укыту процессы алып барыла торган, радио һәм телевидениедә кулланыла торган тел. Әдәби телдә газета, журналлар, матур әдәбият әсәрләре басыла. Ләкин әдәби телдән кала тагын гади сөйләм бар әле безнең, һәм диалектлар бар. Диалект нәрсә дигәндә, монда җиңел генә җавап бирергә була, ул җирле сөйләш. Ягъни, теге яки бу төбәктә яшәгән халыкның сөйләше. Татар теленә килгәндә, татар теленең бүгенге көндә 3 диалекты бар. Диалектларның атамалары параллель рәвештә 2 төрле кулланыла. Мәсәлән, без урта диалектта дип әйтәбез, Казан татарлары диалектта дип әйтәбез. Мәсәлән, без көнбатыш диалект дип әйтәбез, һәм мишәр диалекты дип әйтәбез. Мәсәлән, без көнчыгыш диалектлар дип әйтәбез, һәм Сибир татарлары диалектлары дип әйтәбез. Һәм күрәбез монда без һәм урынчылык күздә тотыла, мәсәлән, көнбатыш дигәндә, көнчыгыш дигәндә, димәк, монда географик җирлекләр күздә тотыла, ә инде мишәр диалекты, Сибир татарлары диалектлар дигәндә, менә шулай ук диалектның этнос атамасы белән дә аталуын күрәбез. Хәзер инде, әгәр дә без сезнең белән бу диалектларның үзенчәлекләренә карасак, түбәндәге мисалларны китерергә була. Мәсәлән, урта диалект, ул зур диалект. Монда бик күп сөйләшләр бар. Шуларның төп сөйләшләрен әйтеп үтик. Казан арты сөйләше, Бәрәңге, Тау ягы, Бәрәңге сөйләше Мариэлдә урнашкан, Тау ягы, Нократ сөйләше, Касыйм сөйләше, Бастан сөйләше, Минзәлә сөйләше, иң зур сөйләшләрнең берсе, Камышлы сөйләше, бу Самарада, Сафакүл ул Сибирдә, Чиләбе өлкәсендә, Оренбург сөйләше һәм башкалар. Урта диалект нәрсә белән аерылып тора? Монда, димәк, төп үзенчәлек итеп, бу диалектта без А авазының улашуын күрәбез. Балалар дигәндә, димәк, монда дифтониклар саклана. Мәсәлән, сөйлим дип әйтәбез. Яисә и дигән дифтоникка күчә сөйлим дип әйтәләр. Шулай ук ай, әй, бигрәктә Минзәлә сөйләшендә бармай, килмәй, әйтмәй дигән вариантлар очрый. Әдәби телдәге Q, G, X авазының булуы, тирән тел арты Q, G, X авазының булуы. Шулай ук монда җылаштыру күренеше актив, ягъни әдәби телдә сүз башы позициясендә килгән очракта, урта диалектта җылаштыру бар. Мәсәлән, җаулык, яулык урынына, яңгыр, яңгыр урынына, җегет, егет урынына, менә шундый күренешләр бар. Икенче диалект ул мишәр диалекты. Мишәр диалекты да үз иченә төрле сөйләшләрне берләштерә. Мәсәлән, Сиргач сөйләше, ул Түбән Новгород өлкәсендә таралган, Чистай сөйләше, Чүпрәле сөйләше, Мәләкәс сөйләше, Хвалын сөйләше, тагын Карсун сөйләше, Мордва Каратайлар шулай ук мишәр диалектына кертеп карала. Һәм бу диалектның һәм башка сөйләшләр бар. Һәм бу диалектның төп үзенчәлекләре, инде сез беләсез, һәр вакытта, әгәр дә сөйләшүче мишәр диалектында сөйләшә икән, димәк, Q, G,
Х авазларының булмавы, анда К, Г, Й дифтонығының монофтонықлашы, сөйләшү деп әйтмейбіз, сөйләшү, сөйлей түгіл, сөйлей, үйге түгіл, үге, мына шундай вариантлар. Шулай ук бу күренеш сүз уртасы позициясында шагылыш таба. Мәсәлән, кайнар түгіл, каняр, кайнана түгіл, каня. Мына шундай бу очракта дифтонық монофтонықлаша да, хәтта ки тартык аваз нишкәрә. Урта диалекттан айырмалы буларак, мында киресенчә сүз башы позициясында елаштыру күзәнеше күзәтелә. Мәсәлән, жылы урынына йылы, жил урынына ел, жиләк урынына иләк. Мишәр диалектында теләк белдерүдә кызыклы, ул урта диалекттан әдәби телдән айырыла. Мәсәлән, ишке теләк г киләү дигән форма белән белдерелә. Мәсәлән, баргым кили, ният теләк ма кили, ашама килим. Демәк, мында ике төрле теләк формасын. Танылган галим профессор Мирфатых Зәкиевич Зәкиев фикеренчә, татар әдәби теленең фонетикасы нигездә урта диалект, ә морфологиясы мишәр диалектына нигезләнә. Мәсәлән, мишәр диалектында нигездә инфинитив формасы әдәби телдәгә туры килә, рга иргә. Казан татарларында мәсәлән, мага мәгә, мыш малы мәле формалары бар. Һәм тагын бер зур диалект, ул көнчыгыш диалект. Бу диалект үзенә 3 диалект берләшә: тубыл иртыш, бараба һәм том диалектлары. Беренче тапкыр көнчыгыш диалект терминын 1938 елда галим Латиф Җәләй куллана. Шуннан соң инде ул бу диалектка билгеләмә бирә. Төп бараба, том, тимән, табол, тәврис сөйләшләренә характеристика бирә. Шуннан Сибир татарлары диалектлары фәнни әйләнешкә керә. Бу турыда мәкаләләр языла, диссертациялар языла. Һәм инде 1950 елдан бу юнәлешне танылган галим профессор Диляра Гарифовна Тумашева әйдәп бара. Тумашева турында без сезнең белән алдагы дәресләрдә сөйләшербез. Нинди үзенчәлекләре бар? Бу диалектларда татар әдәби телендәге яңгырау тартыклар саңгыраулаша. Мәсәлән, палых, балык түгел, пилмәте, белмәде түгел. Шулай ук цылаштыру, мин алда әйтергә оныткан мишәр диалектында да цылаштыру бар, сез беләсез. Чылаштыру, цылаштыру һәм Сибир татарлары диалектларында да цылаштыру бар. Шулай ук монда табыл иртыш диалектында мәсәлән п, к тартыкларының яңгыраулашуы, мәсәлән, апа урынына аба. Шулай ук мәсәлән бараба диалектында борынгы төрки а, ә сузыклары, мәсәлән 80 түгел 80, әртә, иртә түгел. Һәм инде табыл иртыш диалектында да, башка диалектларда да хәзерге заманда т, т формасын куллану. Мәсәлән, ул бараты, ул бара түгел, ул бараты. Морфологик яктан шулай ук галы формасы актив. Чулым төрки телендә тиңдәше булган, ниятне белдерүче галты формасы бар. Һәм табыл иртыш диалектында кыпчак үзенчәлекләре истинлек итә. Бараба диалектында кыпчак төркеме һәм көнчыгыш төрки телләр үзенчәлекләре катнаш күзәтелә. Димәк, менә монда инде без диалектларның төп билгеләрен күрдек. Менә шушы сөйләгәннәргә йомгак ясап, нәрсә әйтә алабыз? Сездән исегездә калырга тиешле төп моментлар әдәби тел. Әдәби телгә белән янәшә диалект. Алар бер-берсе белән янәшә баралар. Диалект, ни өчен диалект дип әйтәбез? Диалектның язма формасы юк. Шуның белән ул айырыла. Диалектта язма язылмый. Мәсәлән, шул ук мишәр диалекты җирлегендә дә, көнчыгыш диалектлар җирлегендә дә мәктәптә укыту әдәби телдә алып барыла. Әдәби әсәрләр, матур әдәбият әсәрләре, газета, журналлар әдәби телдә языла. Әдәби тел ул нормалашкан була. Ул нормаларны бозарга ярамый. Анда төрле вариантлылык, төрле аваз күчешләре, төрле әдәби нормага сыймаган күренешләр булмаска тиеш. Менә шуны белеп калырга тиеш буласыз. Һәм инде татар теленең 3 төп диалекты барлыгын белеп калырга тиеш буласыз. Һәм тагын бүген без сезнең белән тагын бер гомуми мәсьәләгә тукталырга телибез. Ул татарларда язу тарихы. Шулай ук бик кызыклы проблема. Татарларның язу этаплары, нинди язу төрләреннән файдаланганнары турында әдәбият күп.
аны көннәр буе укып, карап, өйрәнеп утырырга була. Ләкин дәрестә без сезнең белән кыскача, конкрет этапларга гына тукталып китәрбез. Әлбәттә, төрки дөньяда иң беренче язу ул рун язуы. Үзәк һәм Урта Азия күптәннән Көнчыгыш һәм Көнбатышның мәдәни үзәкләрен бәйләп торган. Һәм менә шушы Себер киңлекләрендә Орхон Енисей истәлекләре дигән язу үрнәкләре табылган. Бу истәлекләр борынгы угыз теленең нигезендә уйгыр һәм кыпчак берәмлекләре өстәлү нәтиҗәсендә оешалар. Бу рун язуы галимнәр тарафыннан бик зур кызыксыну уята һәм бу язуларны инде 17 гасырның икенче яртысында ук өйрәнә башлыйлар. Әлбәттә, беренче булып әлеге язуларны өйрәнү белән Европа галимнәре кызыксына. Иң беренче Николас Витсен дигән галим, голландлы галим, бер хезмәт яза. Бу хезмәт 1692 елларда басылып чыга һәм ул аны Лондондагы Король җәмгыяте президентына язган хатында искә ала. Һәм Россиядә рус халыклары гына түгел, башка халыкларда яшәвен әйтә һәм бу халыкларга хас хәтта язулар булуын да раслый. 1717 елда Петр I чакыру буенча Петербургка галим Даниил Местершмитт килә. Ул Себерне тикшерүгә җибәрелә һәм менә шушы төркем Табулда әсирлектә булган швед армиясе офицеры Страленберг белән очрашалар. Страленберг үзе әсирлектә ятканда шушында яшәгән халыкларның телләре белән кызыксына, хәтта әйтергә мөмкин, үзенчәлекле бер классификацияда эшли бу телләрнең. Һәм мистер Шмидт килгәч, алар бергә кушылып, үзләренең түркология өлкәсендә, бигрәк тә менә шушы язу тарихы өлкәсендәге эшчәнлекләрен дәвам итәләр. Һәм Страленберг әсирлек вакыты үткәннән соң Стокгольмга кайта һәм анда үзенең хезмәтен тәкъдим итә һәм монда ул Себердә табылган язуларны рун язулары дип атый. Һәм менә шушы рун язулары дигән термин Европада кулланылышка кирип китә һәм бүгенге көнгә кадәр кулланылып килә. Башка чыганакларда аларны таш язмалар дип тә әйтәләр, төрки рун язулары дип тә әйтәләр. Шуңа күрә фәнни әдәбиятта шактый күп вариантларны күрергә мөмкин. Рун язулы таш стеллалар Себердә, Минусинск шәһәре янында, Саян территориясендә табыла. Аларны шулай ук рус галимнәре дә өйрәнә башлыйлар. Соңрак бу территорияга экспедициялар күп була. Монда Европадан да галимнәр килә. Һәм инде әлбәттә Россиядә, ул вакытта Россиядә яшәгән зур галим Ратлов та Монголиягә барып, әлеге язмаларны өйрәнә, укый һәм аларның төрки телдә булуларын раслыйлар. Рун язмалары тикшерүдә 1930-40 елларда башланган чор төрки филологиясының үсешендә яңа казанышлар белән бәйле. Истәлекләрне өйрәнүне борынгы уйгыр текстлары, Мәхмүд Кашгариның Диван-ы Лөгател түрк сүзлеге һәм башка кайбер материаллар белән бәйләп карау борынгы телләрне өйрәнүнең шикләрен киңәйтә. Һәм инде сез әйтерсез, рун язулары әлбәттә бик кызыклы, бик үзенчәлекле, әмма ләкин татарларда рун язулары булганмы дип әйтерсез. Татарстан территориясендә, бүгенге көндә без яши торган территорияда рун язулары кулланылганмы дип әйтерсез. Әлбәттә булган. Бу турыда археологлар тарафыннан табылган материаллар сөйли. Мәсәлән, рун язуы Идел һәм Урта Идел һәм Кама буйларында табыла. Анда мәсәлән бер язу табалар һәм бу язулар ырчык башларына язылган була. Менә инде яшьләр бик белеп бетермидер, әмма алрак буын белә, җен җигәрләгәндә ырчыклар була. Шул ырчыкның башларына рун
рун язулары белән төрле билгеләр төшерелгән була. Һәм бу язуларны укып карыйлар, һәм анда төрле төрки сүзләр язылганлыгы ачыклана. Мәсәлән, Татарстан Фәннәр академиясе археологы Евгений Казаков җитәкчелегендә Идел буе Бөек Болгар дәүләтенең иң әүвәлге чорын тикшерү экспедициясе, мәсәлән, 1992 елда шундый берничә ырчык башын табып ала, һәм бу ырчык башында Килдиш дигән исем язылган була. Килдиш. Килдишев, Килдиш, ул төркиләрдә кеше исеме буларак кулланыла. Шундый ук, мәсәлән, сүзләр ырчык башында Сату дигән сүз, Юлдаш дигән сүз язылган була. Тагын бик кызыклы материал Равил Фахретдинов тарафыннан ачыклана бу. Аңа бер мәктәп укытучысы сарык аягының бер сөяген бирә. Кузна сөяге. Һәм шунда алар карыйлар, өйрәнәләр, һәм шунда чыгып ниндидер билгеләр ясалган була. Аның белән элек балалар уйнаганнар. Һәм менә шу сөяккә дә дешифровка димәк ясаганнан соң, ачыклаганнан соң кузначык дигән сүз рун хәрефләре белән язылган була. Шулай ук кызыклы табылдык Татарстанның Лениногорск районы Сарабиккыл авылы территориясында табыла. Аны 1967 елда профессор Вахит Абыйхаков экспедиция вакытында табып ала. Һәм ул анда табылган материалда гаскәр башы, саргаскәр, субаш дигән сүзләрне укый. Ягъни бу кылычның бер илеше була, һәм шунда әлеге сүзләр язылган була. Күрәсез, менә шундый сүзләрнең булуы, шундый материалларның табылуы безнең бабаларыбыз да рун язуын кулланганнар, бу территорияда да рун язуы яшәгән дигән фикерне әйтергә мөмкинлек бирә. Инде без алгарак китеп хәзер икенче этапка күчәбез. Рун язуыннан соң булган язулар нинди булган? Рун язуы узак гасырлар яшәгән татарлар кулланганнар, әмма ләкин мәгълүм булганча 922 елда Идел буе болгарлары ислам дине кабул итәләр. Һәм ислам дине белән берлектә татарларга язу килә, һәм инде бу территорияда халык гарәп язуын куллана башлый. Гарәп язуындагы алфавит татар теленең фонетик үзенчәлекләрен чагылдырып бетермәсә дә, дин белән бергә килгән әдәбият, мәдәният бу язуны куллану мөмкинлеген бирә, һәм инде укытуда, мәдрәсәләрдә әлеге язу, тип язу формасы була. Гарәп язуы, димәк, Идел буе һәм Урал алды төрки татарлары арасында Хәзәр каганлыгы дәвреннән, Идел буе Болгар дәүләтеннән, димәк, 10-нчы йөздән Алтын Урда, 13-нчы йөз ахыры һәм 14-нчы йөз башына кадәр кулланылып килә. Гарәп язуына нигезләнгән татар язуына реформа 19-нчы йөзнең ахыры, 20-нчы йөзнең башында ясала. Монда әлбәттә Каюм Насыйри, Хади Максуди, Нугайбәк, Алпаров үзләренең хезмәтләрен тәкъдим итәләр. Һәм бу мәсьәләләргә багышланган конференция 1899 елда Уфада була. Һәм 1920 елга кадәр кулланылган гарәп язуы иске имля дип атала. 1925 елдан гарәп язуына яңалыклар кертәләр, һәм бу язу яңа имля дип атала башлый. Гарәп язуы татар халкына бик зур мирас калдыра. Бу 1000 ел эчендә кулланылган язма белән татар халкының югалмас әсәрләре языла. Булар шулай ук Идел буендагы әсәрләр, мәсәлән, без беләбез Кылгалинең Кыйса Ясаф әсәре. Шуннан соң Сәйф сарайының Гөлстан бит-Төрки әсәре. Моннан соңга таба Мөхәммәд ярның Нурысы Дур, шулай ук соңрак чорларда Мәүлә Кылый 30 имәни әсәрләре, һәм гомумән алып әйткәндә, менә шушы 1000 еллык мирас гарәп графикасында язылган була. Һәм инде мәдрәсәдә язу гарәп графикасында башкарыла, һәм без беләбез, авылларда, хәтта мәчет янындагы мәктәпләрдә, мәдрәсәләрдә һәр кешене язырга өйрәтү мөмкинлеге булган, һәм татар авылларында яшәгән гади халык та хәтта үзенең исемен язырлык кына булса да хәреф таныган, яза алган. 1000 еллык мирастан соң инде 20-нчы гасырның 20-нчы еллар ахырында, 30-нчы еллар башында төрки халыкларының
латин графикасына күчү мәсьәләсе башлана. Латинга күчү татар халкында инде 1908-11 елларда ук күренгәли. Мәсәлән, шагыйрь Сәгыйть Рәмиев бу тәкъдим белән чыга һәм үзенең кайбер әсәрләрен латин графикасында яза. Әмма ләкин ул вакытта кабул ителми. Мин әйткәнчә, инде 20-нче еллар ахырында латин графикасына күчү процессы активлаша. 1920 елда Казанда татар-башкорт журналистлары конференциясе үтә. Конференцияда имля хәреф мәсьәләләре турында сүз кузгатыла. Һәм инде монда гарәп хәрефләрен бер шәкелдә калдыру әйтелә. Алга таба 24 елда Мәскәүдә төрки халыклар вәкиллеге катнашында яңа лиф комитеты төзелә. Бу комитет латин хәрефләре нигезендә алфавит проектын тәкъдим итә. Һәм татар-башкорт телендә яңа әлифба дигән баш астында ул матбугатта да дөнья күрә. 1926 елда Бакуда тюркология съезды үткәрелә. Һәм бу съездның көн тәртибендә торган төп мәсьәлә төрки халыкларны латинга күчерү була. Татарстаннан да бу съездда катнашучы, Татарстан делегациясе дә бу съездда катнаша. Делегацияның башында танылган галим, язучы, сәясәтче Галимҗан Ибраһимов тора. Татарстан делегациясе ләкин съезддан латинга күчмәү, гарәп графикасында калу фикере белән кайталар. Әмма ләкин барыбер бу фикер яңартыла дип әйтик инде. Татар теле дә латин графикасына күчерелә. Һәм 1930 елның 1 январыннан татар теле тулысынча латин графикасына күчә. Төрле истәмәләр, төрле корректировкалар ясала, әмма ләкин менә шушы вакыттан инде татарлар укуда, язуда латин графикасын куллана башлыйлар. Төрле курслар оештырыла, мәктәпләрдә латин графикасын үзләштерәләр һәм латин графикасы татар теленең менә шушы табигатенә, татар телендә булган авазларга хәрефләрне белдерү ягыннан гарәп графикасыннан әлбәттә өстен була. Чөнки гарәп графикасында бары тик өч кенә сузык аваз, 24 артык, менә шушы өч сузык аваз белән татар телендәге 9 сузыкны белдерү кыен була. Шуңа күрә ас-ис билгеләре файдаланганнар. Латин графикасына күчкәндә алфавит проектына бу татар телендәге сузык авазларга айрым билгеләр тәкъдим итәләр. 39 елда Мәскәүдә тагын бер күрсәтмә чыгарыла. Бу очракта инде халыкларны кирилл графикасына күчерү көн тәртибенә куела. Һәм шуның нәтиҗәсендә яңа алфавит эшләнә. Башта берничә проект тәкъдим итәләр. Фазулин, Курбангалиев, Рамазанов. Әмма ләкин проектлар барысы да төрле кимчелекләргә дучар була. Соңыннан Шихап Рамазанов белән Мөхиддин Курбангалиев төзегән проект кабул ителә һәм ул проект бүгенге безнең әлифбабыз. Бүген без кулланыла торган әлифба менә шушы чорда кабул ителгән була. Берничә хәрефне латин графикасыннан алалар, берничәне үзләре уйлап табалар. Әмма ләкин бу проект кабул ителсә дә камил, мөкәммәл алфавит булмый. Чөнки бу проект, бу алфавитта татар теленә хас булган Q, G, U авазлары юк. Шуның нәтиҗәсендә орфографиядә хаталар килеп чыга. Бу алфавитка төрле өстәмәләр кертү мәсьәләсе хөкүмәт тарафыннан берничә тапкыр күтәрелде. 98 елда мәсәлән Q, G, U хәрефләрен өстәү турында карар да кабул ителгән иде. Әмма шул ук вакытта яңадан латинга кайту процессы башланды. Яңа проектлар эшләнә башлады. Ул карар тормышка ашмый калды. Ләкин бер генә менә шушы карар нигезендә кабул ителгән бер фикер тормышка ашты. Безнең татар алфавитында элек татар хәрефләре 33 рус хәрефеннән соң килсә 6 хәреф, менә шушы карар нигезендә әлеге хәрефләр үзләренә якын булган хәрефләр янына урнаштырылды. Мәсәлән, элек татар алфавиты А, Б, В дип китсә, хәзер А, Ә, Н, Ң,
Mesela Ö, Ö hərfləri üzlərinə yaxın bulğan hərflər yanında urun aldı. Hem biz bugünkü gündə şul alfabet bilen kullanabız. Ama lakin dağın bir əybir aytıb ötəsim kele. Diasporada Tatarlar yaşaydık. Tatar diasporalarında yaşayan milletdaşlarımız Tataristan'a üzlərinin müracaatlərin ya Latin grafikasına ya Arap grafikasına Tatarca yazsalar, bizden hükümet kararı boyunca alarga cevap şuşu grafikada Tatarca birile ala. Bu da kabul etilgen əybir. Sorularınız var mı? Исәнмесез, мен Кытайдан келген татар. Кытай татар турында нәрсә айтасыз? Кытайга татарлар кашан келген? Әйе, татарлар Кытайда да яши. Бүгінгі күндә Кытайда 5000-нән артык татар бар. Алар нигездә Кытай Синьцзян Уйгур автоном районында яшиләр. Үрümчи, Кулжа, Чәүчәк шәһәрләрендә. Татарлар Кытайга берничә дулкын булып күчкән. 19-нчы гасырның ахырында һәм хәтта 1921 елда ачлык вакытында да күчкәннәр. Күчүнең төп сәбәбе сәүдә була. Сәүдә итү өчен алар уйгурлар янына барып урнашалар һәм үзләре өчен бик комфорт халәттә калалар. Çünkü Uygur tili Tatar tiline yakın. Anda aralaşu mümkünlüğü bir jingel bula. Şuna göre bir gayle, iki gayle gitkenden son tuğanlarında aldıra. Hem etkenimşe bugünkü günde 5000'e yakın Tatar. Lakin bir kızıklı görünüş. Ben sizge aytdım, Türkiye'de Tatarlar var, Finlandiya'da Tatarlar, Kıtay'da Tatarlar. Kıtay'daki Tatarlar bile Finlandiya'da Tatarlar türlü halette kalganlar, türlü dairede kalganlar. Eğer de biz bugün Finlandiya'daki Tatarların tilleri üzgerişsiz saklangan dip aytamiz ekan. Çünkü Finlandiyada mesela başka til, başka türkümge kire turgan til. Uramga çıga ekan, anda fin tili. Anda başka mesela İngiliz tili. Kıtayda vaziyet bütün şerek. Uramga çıksa anda Uygur tili. Uygur tili bile Tatar tili bik yakın. Alar bir-birisini tercümeçisiz anlayırlar. Şuna göre Tatar tiline Uygur sözleri bik küplep kirgen. Hem bugünkü günde anda şunday üzünşelikli, kızıklı bir söyleş barlıkka kile. Negizde Kıtayga Tatarlar, orta diyalekt vekilleri Tataristan'ın Apas rayonundan, Zinnadolski rayonundan bugünkü günde Etne yağından hem Başkırtistan'ın Bray rayonundan gitkenler. Şuna göre anda edebi normalarga bik yakın, orta diyalekt. Lakin Uygur, Kazak alınmaları bile bik nıq şuvarlangan. Mesela Finlandiyada, alarının bugünkü gündəki Fin Tatarlarının babaları tilini nişik alıp gitken bulsa, şul derecede saklap kalganlar. Anda indi, alar Fin tilinden de, Şved tilinden de sözlerini Tatar silemine kirtmegenler. Mine şunday görünüş. Bir kızıklı sileş Kıtay Tatarlarının, anı biz azraq irendik. Ama lakin bu problema nıklı fenni tekşürünlükte turgan problema. Bunda Uygur, Kazak tilinin yığıntısında görsetirge gerek. Hem elbette bir kızık Rus sözlerinin saklanıp kalığı. Çünkü mesela hem Ürümçi'de hem Kulca'da Rus'un konsolluğu bulgan, şuna göre Rus gimnaziyaları bulgan, şuna Rus sözlerinin de saklanıp kalığı gözetilir. Hatta ki mesela bir misalına getirem. Mesela bizde bağana degen Tatar sözü var. Bağana. Men Kıtayda sorayım, bu nerse? Stalba. Aytam nişiginde stalba, bağana. Yok, biz adı stalba deyip aytamiz. Demek stolp degen sözüne alar stalba yasap, bugünkü gündə tillerinde faydalanırlar. Şunday bir kızıklık görünüşler. Eğer de mümkünlük bulsa, vakitimiz bulsa, biz belki leksikoloji turunda söyleşiriz bu meselelerini. Hatta ki ayrım bir dersini de Kıtay Tatarların tiline bağışlap bula deyip olayım. Tağın sıravlar. Sıravlar bulmasa dersini şunun belə tamamlayırız. Sizge bik zor rahmet. Kilesi şıraşularga kadar.